Әлеге вакыйга уңайынан сугышчан һәм хезмәткә дон мемориаль комплексында митинг үтте. Тантаналы чарага җыелышларына Мөслим муниципаль район аппараты җитәкчесе Ринат Гарипов сәламләде. Бу чарабызда Мөслимдә рулап беренче тапкыр үткәрелде. Инде 15 елдан бери үткәрелеп сәфәр бу хәтлек дәрәҗәдә безнең җыелган юк иде. Безнең администрация поддерживает барысында. Бу хәрәкәт шулай дәвам итсен. Biz моның өчен шат, что безне unutmıyorlar, bizni поддерживают. Соғыш хәрәкәте ветераннары көне буларак бу ел Мөслимдә беренче тапкыр билгеләп үтелә. Монда инде безнең Мөслимебездә хезмәт иткән ветераннарны хөрмәтләү йөзеннән үткәрелде. Монда коллективлар катнашты, инде башка елларны да бу бәйрәм зурлап үткәрелер дип өмет итәбез. Бәйрәм әлегә рәсми статуска ия булмаса да, Төньяк Кавказда, Әфганстанда, Чечняда һәм башка илләрдә хезмәт һәм хәрби бурычларын үтәгән сугыш хәрәкәтләре ветераннары бу көнне традицион рәвештә бергә җыелалар, сугышчан иптәшләрен искә алалар. Һәр сугыш хәрәкәтендә катнашканның бу чара өчен шатлыгы чиксез. Алар күргәнне, алар кичергәнне без тыныч шартларда яшәүчеләр бер генә тапкырда кичермәде. Һәм инде киләчәктә дә bir kimdə monday alар кичергән, алар күргәнне билгелек күрмәсеннәр иде. Беренче тапкыр хәрби хәрәкәт ветераннарын район күләмендә билгеләп үттек бүген. Менә бик күп кенә хәрби хәрәкәт ветераннарыбыз килгән. Аларга бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә шушы итеп, матур итеп, бергә җыелып, шушы чараларда катнашсак, үзебез өчен бик күңелле булыр иде. Ватанны саклау буенча изге бурычын үтәгән бүген безнең янәшәдә булмаган каһарманнарны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Тантаналы чарада бер төркем сугыш хәрәкәте ветераннарына дәүләт бүләкләре, Чечня ветераннары медальләре тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.